Тизилми bir атна вакыт узып та китте. Димәк, сезнең каршыгызда мин, Дилә Нигъмәтуллина һәм яшьлек тавышы. Ялларны ничек нәтиҗәле һәм кызыклы итеп үткәрергә? Мөгаен җырчыларыбыз бу сорауга җавапны беләдер. Димәк, йолдызларыбызның берничә киңәшен тыңлап үтик. Яшьлек тапшыру кысаларында алдагы җырчыбыз белән сау булашабыз. Күңелгә җырларга моң бирәсең шимәелгам. Исмен кушып җырласам да түгәрәкләнә дөнья. Традицион рәвештә премьераны каршы алабыз. Юлия Талхина ял көннәрендә кеше җаны тәне белән ял итәргә тиеш ди. Моның өчен әлбәттә күңелегезгә якын кешеләрегез белән янәшә булып, үзегезне бәхетле итеп торган җирдә булырга кирәк. Яхшы кәефтә, бәхетле үтсен ялларыгыз дигән теләк белән Юлия чираттагы баскычта урнаша. Kadirlemsin, güzellerden güzelim. Her şaksine yılmayına kırıp dursun, kızı
әйт әле, нишлимсің? Сен шатлансаң, сөйінсіңгә, неләргә эшлимсің? Сен бәхетле булсын өчен, әйт әле, нишлимсің? Көктән нурлар шешкә, алсы кояш булыймы? Әллә ярсу күңелеңә шатлык булып тулыймы? Син шатлансаң, сөйінсеңгә, неләргә эшлимсің? Син бәхетле әйт әле, нишлимсің? Сен шатлансаң, сөйінсеңгә, неләргә эшлимсің? Сен бәхетле булсын өчен, әйт әле, нишлимсің? Җилләр булыйм әллә, иркәләргә битеңдә, бир кулыңны өмерлеккә, сиңа гашыйк күптәннә. Син шатлансаң, сөйінсеңгә, неләргә эшлимсің? Син бәхетле булсын өчен, әйт әле, нишлимсің? Син шатлансаң, сөйінсеңгә, неләргә эшлимсің? Син бәхетле булсын өчен, әйт әле, нишлимсің? ТМТV телеканалының социаль шелтәрләре сезнең өчен эшли. Instagram, ВКонтакте, рәсми сайт, биредә өр-яңа хәбәрләр, атна сайын шәп бүләкләр һәм сез яраткан җырлар. Яңгырасын синең туган көнеңдә.
гөрләтеп яшәп калыйк, яшьлек итеп барганчы. Биек әле биек әйдә, аякларың талганчы. Гөрләтеп яшәп калыйк, яшьлек итеп барганчы. Гөрләтеп яшәп калыйк, яшьлек итеп барганчы. Яшьлек итеп барганчы. Рамил Хәйретдинов балалар белән бәйрәм оештырыгыз ди. Балалар белән зоопарк, цирк, курчак театрына күптән бардыгызмы? Бу балалар өчен генә түгел, сезнең өчен дә бик файдалы. Бу сезнең гамьсез балачак дөньясын искә алу. Үз балаларыгыз булмаса, туганнарыгыз белән бадминтон, өстәл уеннары уйнарга мөмкин. Менә шундый төгәл һәм файдалы киңәшләр. Сихерләдең, серле күзләре. Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагында. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларыннан барасы идең. Гөмерлеккә ярыңа булып каласы идең. Икәү тормыш юлларыннан барасы идең. Гөмерлеккә ярыңа булып каласы идең. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизәр. Йөрәкәем, сине тибәр. Bir қолыңда әйдә җаным, атлыйгел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы бергә. Икәү тормыш юлларыннан барасы идең. Гөмерлеккә ярым булып каласы идең. Икәү тормыш юлларыннан барасы идең. Гөмерлеккә ярым булып каласы идең.
Айгөл Ишмаева ялларны үткәрер өчен үзенең туган яклары идеаль вариант дип саный. Хозур табигать, урманнар, таулар, күлләр барысы да бар. Айгөлнең җырларын тыңлый-тыңлый, сез дә ялларыгызны матур итеп үткәрегез. Син дип йөрәк тибә синең хакта уйлым көндә. Бер назлы сүз җитә каршы тора алмам бердә. Төшләремдә дәшем күзләрдән күз яше тамагыманы буласын белмим. Хисләрне яшермим синең кабат, ә мин сине яратам, яратам сине мин. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яннарыңа синең сөю тулы күңлем һәр ирдә. Сорыйм дисәң, нигә яратканга сине иркән. Төшләремдә дәшем күзләрдән күз яше тамагыманы буласын белмим. Хисләрне яшермим синең кабат, ә мин сине яратам, яратам сине мин. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме яратам, сине икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Динар Бәдретдинов алдағы басқышта урнаша. Җырчы егетебез гомумән ял итәргә яратмый. Әле тегендә чаба, әле монда волейбол, баскетбол, футбол кебек уеннар аның көндәлек тәртибенә кергән. Шимбә якшәмбе гадәттәгечә гаилә белән үтә. Киңәшләренә килгәндә, хәлдән килгәнчә ялларга карап тормыйча үз өстендә эшләргә кирәк ди ул.
2021 елның иң көтелгән вакыйгасы, яңа йолдызлар, чын хисләр, сез яраткан җырлар. Һәр җомга кичке сәгать 8-дә ТМТV каналында яңа йолдыз проекты. Кайнар булачак, карамыйча калма. Yılığa kebek, hisleri taşa, suları kebek, lakin ötkenlerine geri qaytarular mümkün tüge. Senin sizleri canıga sihat, birge şaktan indi rahat, uzak yaşa baxetli bu, sina Әнкәй бик зур рәхмәт. Әниен кесин дөньяның яктысым, әниен кесин жанымның яртысым, әниен ки елама бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Yıllar yugurib o'taygan g'umr bek tez o'taygan hazir endi menida ani seni quvib kelamigan bir jib bilan baylangan biz bir jar bilan bavilgan biz jonda bir yurak tibishi bir bütünüge aylangan biz әниен kesin dünyanın yaktısım, әниен kesin canımın yartısım, әниен ki yılama bara yılama, әниен ki min gitgel senin yanında. Dünyanın yaktısın, әниен kesin canımın yartısın, әниен ki yılama bari yılama, әниен ki min bitgel senin yanında, әниен ki min bitgel senin yanında. Gelesinin yanında. Дарина Зиннатуллина ялларын табигать кочагында үткәргә ярата. Җырчы кызыбызга авылга кайтып, якыннарын күреп, әби-бабаларына булышып килү үзе бер рәхәтлек китерә. Дөрестән дә әби-бабаларыбыз безне зарыгып, сагынып көтә. Мөмкинлек булганда, бар вакытыгызны туганнарыгыз белән үткәрергә тырышыгыз. Good.
ПМТV телеканалының социаль шелтәрләре сезнең өчен эшли. Instagram, ВКонтакте, рәсми сайт, биредә өр-яңа хәбәрләр, атна сайын шәп бүләкләр һәм сез яраткан җырлар. Түбән җирдә урнашса да, аның даны югары. Еракка китеп тарала, аның озын юллары. Кама суын нурга төреп, балкып утыра кала. Дөньяларны дайга күмгән, бу кала түбән кама. Кама суын нурга төреп, балкып утыра кала. Дөньяларны дайга күмгән, бу кала түбән кама. Ясыларын шагыл чәчәккә, төренә ак миләшеләр. Опак карга сибелешәр, кышыны кызыл ителгәшләр. Кама суын нурга төреп, балкып утыра кала. Дөньяларны дайга күмгән, бу кала түбән кама. Кама суын нурга төреп, балкып утыра кала. Дөньяларны дайга күмгән, бу кала түбән кама. Түбән кама җанга якын, гүзәл яшьлек каласы. Горурланам чөнки мине дә шул шәһәрнең баласы. Кама суын нурга төреп, балкып утыра кала. Дөньяларны дайга күмгән, бу кала түбән кама. Кама суын нурга төреп, балкып утыра кала. Дөньяларны дайга күмгән, бу кала түбән кама. Дөньяларны дайга күмгән, бу кала түбән кама. Тапшыруыбызны искә алыр вакыт, карыйбыз.
Әнкәй сине дөньяның яктысым, әнкәй сине җанымның яртысым, әнкәй елама бары елама, әнкәй мин бит гел синең яныңда. Узган атнада лидер позициясын яулаган җырчыбыз Наил Әзһәмов бу атнада кайсы баскычта урнашканын алдагы минутларда ачыкларбыз. Бүген ул Әнкәй дип исемләнгән җыр башкара. Игътибар белән карыйбыз. Назларды жиғанға Әнкәй, нұр бүркелә синең йөзеңнән. Күпме икән түн йоқламый үткән, көннәр Әнкәй ғүмер көзіңнән. Әни Әнкәй, әнием Әнкәйем, ғұрырланып қарайым күзіңе. Ничек кенә атасам да сине, бик килешә әни күзеңе. Син генә бит Әнкәй яратасың, ипләп кенә наслап кадерләп. Балалардан үзең олылайгаш, күрсәң иде күп кадерләп. Әни Әнкәй, әнием Әнкәйем, ғұрурланып қарайым күзеңе. Ничек кенә атасам да сине, бик килешә әни күзеңе. Синең йөзләреңнән җылылыгың читкә тарала. Әй бер Аллам газиз Әнкәемне, кайгы сагышлардан карала. Әни Әнкәй, әнием Әнкәйем, ғұрырланып қарайым күзеңе. Ничек кенә атасам да сине, бик килешә әни күзеңе. Әни Әнкәй, әнием Әнкәйем, ғұрурланып қарайым күзеңе.
Бүгенге көндә тормышыбызның мөмкинлекләре белән ялларны файда белән үткәрергә кирәк. Җырчыларыбызның киңәшләренә колак салсагыз, ялларыгыз һичшиксез күңелле узачак. Ә миңа яшьлек тавышын йомгаклап, саубуллашыр вакыт җитте. Сезнең белән булдым мин Дилә Нигъмәтуллина. Иң мөһиме ТНТВ телеканалын карагыз һәм безнең белән булыгыз. Пока-пока.